тапшыруның алдагы кытлау сәламен без Иске Кулатка районы Урта Терешка авылына юллыйбыз. Бүген үзенең 40 яшьлек матур юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Файзуллина Лилия Шәүкәт кызы каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны әнисе Гөлфия, әтисе Шәүкәт, улы Радик, сеңлесе Гөлия, тормыш иптәше Руслан, племянницалары Аделина һәм Альбина кытлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Кайрасың гомер узган. Никадәр шатлыгында, югалтулы, кайгылы мизгелләрендә безнең язмышка тасма булып сузган. Бүген инде татлы балабызга, сөекле кардәшебезгә дә 40 яшь тула. Синең сыман юбилейга ирешкән хатын-кызлар алтын сандыкта яшергән акыллылык, тәрбия, сабырлык, тырышлык, уңганлык ияләре. Безнең дә яраткан кешебез, кызым, апабыз, әнием алтын кеше. Хәтта аны алтын дигән салкын кыйммәткә ия булган таш белән чагыштырасы да килми. Ул кояштай бик ягымлы, назлы, күңеле җылы. Балабызга бу тормышта җитәрлек югалтулар күтәреп чыгарга да язган. Бүгенге көндә ул сөекле улы өчен бик кадерләни. Безнең өчен татлы һәм мәрхәмәтле балабыз булып янәшә бездә яшәп килә. Ул һәрберебезгә карата вакытында кирәкле сүзен дә, юата алырлык киңәшен, үгет насихәтен дә таба. Сер сандыгыбыз, юатучыбыз, аңлаучыбыз, инде иң яраткан кешебез ул безнең. Теләгебез бер сиңа, бәхеттә, шатлыкта, гаилә иминлеге татып, яшырак күрешеп, аралашып, бу бер көнлек дөньяның кадерләрен белик сөеклебез. Рәхмәт бар булганың өчен. Без сине бик яратабыз, газизыбыз. Кадерлебез, котлы булсын матур юбилеең. Елмай бүген шушы бәйрәмдә. Сиңа диеп җыйдык изге теләк, үрдек аны күркәм бәйләмдә. Рәхмәт сиңа, бу дөньяга туып булган өчен безнең якыныбыз. Синнән дә юк кадерлерәк кеше, син бердән-бер диеп калабыз. Рәхмәт сиңа безнең газизыбыз, барча кылган изге эшеңә. Без телибез озын-озак гомер һәм бәхетләр булган гомереңә. Кызым һәм сөекле апакаем, игътибардан аермый бүген. Син яшисең безне карап әле, аяз булсын Раббым бар көгең. Юбилейлар елда кабатланмый, 40 яше була бер генә. Юллыйбыз без шуңа матур җырны, тыңла әле, кабул ит кенә. Хөрмәтле Лилия Шәүкәтовна, җиләктәй пешеп җиткән матур юбилеегез мөбарәк булсын. Бәхетле булып, алда да гомер кичерегез. Кешеләрдә тугайларда киләкә күк тавышы, әллә ниләр уйлата ул, артта күңел сагышы. Һей, күп көннәр санамагыз, безнең калган гомерне, ашыктырмагыз көннәрне, әрнетмәгез күңелне. Һей, күп көннәр санамагыз, безнең калган гомерне, ашыктырмагыз көннәрне, әрнетмәгез күңелне. Ай көннәрне, киләчәкне, юрамагыз күкләр. Җиргә килгәч яшигәле, бигрәк матур җир күкләр. Эй, күкләр санамагыз, безнең калган гомерне, ашыктырмагыз көннәрне, әрнетмәгез күңелне. Ашыктырмагыз көннәрне, әрнетмәгез күңелне.
Үзе язмышы кімге көпеме язылған Айрылмықшы беру кирте Бұ дүнияның назынан Ей, көкілер санамағыз Біздің қалған ғұмырыны Ашықтырмағыз күнлеріні Әрінетмәгіз көңіліні Ашықтырмағыз күнлеріні Әрінетмәгіз көңіліні Көкілер санамағыз Біздің қалған ғұмырыны Ашықтырмағыз күнлеріні Әрінетмәгіз көңіліні Hey, көкілер санамағыз Біздің қалған ғұмырыны Ашықтырмағыз күнлеріні Әрінетмәгіз көңіліні Ашықтырмағыз күнлеріні Әрінетмәгіз көңіліні Қазан Hey, көкілер